Сәлам, малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти әниләрегез. Без җырчыларны ялтыравыклы сәхнә костюмнарыннан бизәнгән, ясанган килеш күреп ияләнгән. Бер мизгелгә аларны гримсыз, гади бер һөнәр иясе итеп күз алдына китерә аласызмы? Кыенрак. Сезгә фантазиягә бирелергә җиңелрәк булсын дип, бу сорауны үзләренә бирдек. Җырчы булмаса, ни эшләр идең соравына җавапларны әлегә музыкаль каймак хит парадында тәкъдим итәрбез. Минем исемем Айваз Садыров. Башладык. Музыкаль каймакта премьера. Регина Тимербулатованың тәүге клибы. Берничә мизгелдән без кабатла җырына төшерелгән өр-яңа видео карарбыз. Регина үзе беренче клип чыгуга һичшиксез шат. Аның төп максаты популяр җырчы булу. Башка өлкәдә ул үзен гомумән күрми. Регина балачактан җырчы булырга теләгән һәм хыялына таба атлаган. Нидер сәбәпле җырлый алмасам, бәлкем актриса булыр идем. Аңа охшаш иҗади профессиялар театр юлын сайлар идем дип башкаручы. Әмінә Лилия Хайруллина вакытында психология белән кызыксынып алган. Төрле тестлар үтеп, үзенең психотивын да билгеләгән. Иҗат юлын сайлап, ялгышмаганлыгын башкаручыга фән дә дәлилләгән. Җыр белән мавыкса Лилия
киемнәр дизайны белән шөгыльләнәсе кеше икән. Барлык сәхнә костюмнарының дизайнын нечкәлекләренә кадәр үзе уйлап таба. Тукымалар ала һәм ательега тапшыра. Шуңа да карамастан ул үз кием линиясын булдырырга атлыгып тормый. Бөтен дөнья шоурумнар белән тулган. Киемне кемгә сатып, кайдан үзенчәлекле модельләр уйлап табып бетерәләр икән дип гаҗәпләнә ул. Ә без җырчының клибына күз салыйк. 14нче урын. Очрашулар кирәк. Artlarımdan yerib Toydırdın sen bitmeyla düşman Şeykeli Yok gerekmiş çıkma Yollarıma Yaratılın senin İlkeli Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Nişikine uzim Dilesem de Yakın bulmaz bizim oralar Uçraşular kirek Uçraşular kirek Uçraşular kirek Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Nişikine uzim Dilesem de Yakın bulmaz bizim oralar Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Nişikine uzim Dilesem de Yakın bulmaz bizim oralar Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Музыкаль эстафетаны кабаттан хатын-кыз кулына тапшырабыз. Чираттагы башкаручы Дилия Әхмәтшина. Аның күптән түгел генә Шын сөю җырына төшерелгән клибы 13нче урынга лаек булды. Дилиягә карап үзегез фикер йөртегез. Аңа кайсы профессия бар иде, Дилияны кайсы образда күрәсез? Татлы хисләр бизәделәр Күннәремне Син кабыздың күптән сүнгән шәмнәрне
birge мәңгіге сен һәм мен янып көю жаным дею бұл біздің күткен шын сүю Yolumuz bir bulur diye min yuradım Şu sokmaktan ekran birge atladık Biz birge Индива популяр җырчы булудан тыш актерлык сәләтенә дә ия. Сәхнәдәге биюе, үзенчәлекле номерлары, образга керә алуы игътибарсыз калмый. Башкаручы кичкенә вакыттан ук театр һәм кино актрисасы булырга, драматик рольләр башкарырга хыялланган. Индиваның яхшы хәрәкәтләнүе дә күзгә ташлана. Күпләр өчен ачыш булыр, җырчы кыз 15 ел буе профессиональ рәвештә бию белән шөгыльләнгән. Бик теләсә дә буе кичкенәсе булу сәбәпле әлеге юлдан китмәгән. Шулайда хореографик осталыклары бүгенге көндә дә Индивага кирәк. Бию ярдәмендә ул башкалардан аерылып торган сәхнә образын тудыра килә. Әтиләр еламый диләр, килешмим бу сүз белән, әтиемнең күңеленең нечкәлеген мин беләм. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенә инсаф хискә урын бар. Әтиләр көчле зат диләр, ышану кыен моңа, әлидән дә алданрак әтинең күңеле тола. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенә инсаф хискә урын бар. Зур баһадир Руслан Кираметдинов зур машиналар, трактор, йөк машиналары һәм шуның ише транспорт ярата икән. Мәктәп елларында авылда абыйлары Русланны үзләре белән утыртып йөри торган булганнар. Нәкъ менә шул вакытта Руслан ерак юлга йөрүче, ягъни дальнобойщик булам дип уйлап куйган. Хәзердә правасында С категориясе булмаса да, Руслан вакыт-вакыт руль артына утыргалап ала. Зур ышаныч белән җырчы булмасам да, КамАЗга утырам да юлга чыгып китәм дип сөйли җырчы. Ышанычлы адым белән хит-парад буенча өскә менүче Руслан бу атнада 11-нче урында. Мәхәббәткә сусап йөргән яшьлек таңында, көтмәгәндә син очрадың урам чатында. Үземдә сизмәстән кинәт сиңа тартылдым, йөрәгем чыгардай булып ярсып атылды. Күзләремнән алып албадым, сүзләреңне йотып тыңладым. Сине генә һәр чак уйладым, сине генә сөйеп туймадым. Күзләреңнән алып албадым, сүзләреңне
sire her şak uyladım. Sire gere söyüp duymadım. Ömür uzda bir gün köbek sizilmedi de Bengi aşık sina haman şol gündegi dey Eytirsinle bugün gene körüp tanışkan Eytirsinle bugün gene canlar kavuşkan Gözlerini ruhala balbadım Süzlerini yutup tuğladım Sire gire her şak uyladım Sire gire söyüp duymadım. Hit paradının unlığını da başlap jiberəmiz. Munda Aline Ahmedshina isimli boshqaruvchi. Jirchi qiz xalqimizning urf-odatlari, traditsiyalari bilan ниq qiziqsina. Bolalar bog'chasida esa muzika maktabida darslar biri turida xiyollana ekan. Yoshlarning ko'pchiligi chet el jirchilari yaratsa, menga xalq jirlari o'xshaydi. O'z ansamblimni jiyib, folklorist bo'lishga da tilindik. Коммуналь фатир күршеләре. Иркә 5 баласын үстерә. Илдар Ахматов сөйәркәсен яшерә. Ландышни Баҗанова подъезд иданын юа. Венера Ганиева митинг оештыра. Артур Марат, Расим Низамов, Эльмира Сулейманова һәм башкалар бергәләшеп килешеп президентка хат яза. Президент давай, фатир давай. Театраль солянкага рәхим итегез. 23 сентябрь. Филармония 297 43 77. 6+. 15 елның иң популяр хитлары, җырчылары, җанлы концерт, грандиоз зур бәйрәм. Бу Тодар радиосының туган көне. 1 октябрь, Пирамида, 297 43 77. Әмінә Мөнир үзенең һәрвакыт биеп җырлавын истә тотып, биючегә дигән җырын чыгарды. Хәзер сызымчыга дигән композиция яздырса да була. Чөнки әлеге эшне дә җиренә җиткереп башкара ул. 2 ел буе колледжда сызымчы булырга укып, кызыл диплом алган егетебез. Бүгенге көндә дә Мөнир мәхәббәт биналар, зәвыклы шәхси секторлар дизайны ясау турында уйлана. Киләчәктә әлеге өлкәдән китү уенда сызып ташламый. Тагын да ышанычлы тормыш һәм әлбәттә җан рәхәте өчен кабат кулыма карандаш алырга мөмкинмен ди. Ә без Мөниргә 9нчы урынны бүләк итик. Биючегә. Bas, katı bas, ayaklarım dolmasın. Bas, nığıraq bas, bir köngülüm duymasın. Uzdu yaşlıq mizgəlim deyip bu günlərgə qalmasın. Ötük gitti ömürüm deyip utanırlıq olmasın. Uzdu yaşlıq mizgəlim deyip bu
Qanatların jilpensin, bas başıma bas, yüreklerini jilketsin. Sağışlarını taratırlık dertli keyler sivilsin. Mungsuzlarga mыңlar berip şuşu küye biyetsin. Sağışlarını taratırlık dertli keyler sivilsin. Mungsuzlarga mыңlar berip şuşu küye biyetsin. Nere belgesin, bas ışı bas, tuzanları berkelsin. Karmuşunun parmakları düğmelerden yılgırsın. Bir işe oturganlar tüze olmayı bilsin. Karmuşunun parmakları düğmelerden yılgırsın. Bir işe oturganlar tüze olmayı bilsin. Сегізінші позиция бүгін Эльмира Нағимованықа. Бірінші қарашқа Эльмира хислі романтик гүзәл затқа ашаған. Бұл бірінші қарашқа. Әшінлікта жыршы яш үсмір шағыннан оқ полиция қызметкері болам деп ерген. Карате һәм үз-үзін саклау буенча күп төрле спорт төрләре белән шөгыльләнгән. Шактый гына призлы урыннар да яулаган. Активист бер нәрсәдән дә курыкмас Эльмира Нағимова үзеннән куркуларын теләгән. Шуңа һәрвакыт тәхкимлек итүче органнарда эшлисе килгән. Бәхеткәме, бәхеткә каршымы, хыялы тормышка ашмаган. Эльмира Нағимова җырчы һәм сезгә вәгъдә итә алмыйм композициясын бүләк итә. Yanımda da lakin kalalmayım. Kavuşular vəqdə ite olamam. Tek sensizden işik yaşarga. Dilim erəplə uta ömürlərim. Birdən birim deyib dəşərga. Kavuşular vəqdə ite olamam. Tek sensizden işik yaşarga. Dilim erəplə uta ömürlərim. Birdən birim deyib dəşərga. Uzatasının da görmədiyim. Tərəzədən qarab qalasın. Könlümün gültüründə yeri. Sağın olamın su qaraşım. Qavuşular vəqdə ite olmam. Tek sensizden işik yaşarga. Dilim erəplə uta ömürlərim. Birdən birim deyib dəşərga. Винарис Ильигит zamanında әти-әнисенең котын алган егет. Мәктәпне бетергәч имтиханнар биреп, тарих факультетына укырга керә. 30 август көнне бер кемгә дә әйтми генә университетка килеп, документларын кире ала һәм Мәдәният институтына илтеп тапшыра. Әти-әниләре бу турыда белгәч шок каталар. Әнисе үпкәләп сөйләшми башлый. Әтисе ышанычлы һөнәр сайларга кирәк. Гомер буе җырлап йөрмәссең дип сүгә. Виналис хәтта юннан чыгып китәргә дә карар кыла. Тик әти-әниләре тора-бара тынычлана. Сайлаган юлыннан барырга ризалык бирә. Шулай итеп 9 ел археология түгәрәгенә йөргән, казынуларга барып туфрак катламнарын өйрәнгән Виналис җырчы булып китә. Yaratan di әйтү белән әле мәхәббәт булмый. Мәхәббәт хыянәткә һич кашан да юл куймый. Мәхәббәт һәр кемгә дә килә икән үзенчә.
Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәркемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул кышта түгел, аны тотып алырга. Шия түгел, ул мәхәббәт өзеп алып татырга. Мәхәббәт ул һәркемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәркемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Җырчыларның балачакларын искә алып, кызыклы һөнәрләрен барлап, 6нчы урын иясенә дә килеп җиттек. Гади авыл егете Ришат Фазлый Әхмәтовның да теләге бик гади булган. Депутат иясе мэр түгел, комбайнер. 8 ел буе комбайнда хезмәт куйган җырчы кыр эшләренең рәтен белә. Авыр физик эшләрдән дә бер генә дә тартынмый. Музыкаль карьерасы барып чыкмаса, комбайнда гына җилдерер иде егет. Минем сиңа кирәклегене бер аңларсың әле. Гомереңнең ул шырында булыр шундый мәле. Сыңа калма, яратуны син аңларга. Син тырышма кирәк түгел, үз-үзеңне алдарга. Һәр бер малайның балачак хыялы футболист булу. Бу хыял Рамил Закировны да читләп үтмәгән. Кечкенәдән туп тибеп үскән малай күп еллар бу уй белән янып йөргән. Үсә төшкәч рэпер, аннан хирург булырга теләгән ул. Рамил Закировны ак халаттан кулына скальпель тоткан килеш күз алдына китерүе авыр. Иң отышлысы мөгаен җырчыдыр. Һәрхәлдә бу статуста безнең аны күргән бар. Алдагы минутларда да Рамил Закиров дәрт бар иде җырын башкарып узар. Безнең инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde егетләр янында biz шаян йолдыз idek. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде.
Түшік шишмә бойына берге кешкі ойынға, көмілсін шишмә бойы дәртлі жырларға мұңға. Әйдә минем қаршыма шақсың парла бірге, риза таңа қаншы шулай шаярырға күлірге. Biz idek, biz 12 kız idek, sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dert var idi king, uğramlar tar idi, ut kebik yigitlerge şiber kızlar par idi. Dert var idi king, uğramlar tar idi, ut kebik yigitlerge şiber kızlar par idi. Dert var idi king, uğramlar tar idi, ut kebik yigitlerge şiber kızlar par idi. Dert var idi king, uğramlar tar idi, ut kebik yigitlerge şiber kızlar par idi. Biz мұң тулы көңелі біз, жырлар биюге ұста егітлер һәм қызлар біз. Ойнап тұрсын гармоннар, ағылсын әртлі мұңлар, шатлық нұрына көмеліп атсынар ал сутаңлар. Biz idek, biz 12 kız idek, sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Ilmira Süleymanova табиб һәм балалар бакчасында тәрбияче булырга кызыккан. Тәрбиячене әйтә алмыйм, әмма табиб роле миңа калса Илмирага бик килешә. Тынычлык, җайлы булу һәм табибларда булырга тиешле күп кенә сыйфатларга ия җырчы. Ул үзе конкрет кайсы табиб булырга теләгәнен әйтә алмый. Халат киеп, берәр шәхси клиникада эшләр идем ди. Улы баласы да медицина юлыннан китәргә, теш табибы буларга хыяллана. Балам буй җиткәч бергәләшеп клиника ачып эшли башларыбыз әле дип шаяра бу темага җырчы Илмира Сөлейманова. Ул бүген музыкаль каймакның 4нче урынында. Шешләренә кагылып үтте яз иле, без кавышканнар көннәрдә яз иде. Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре, башларымның шул чак әйләнгәннәре. Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре, башларымның шул чак әйләнгәннәре. Ташый сулар кагадылыкын, кайтарып ярларына, кайтардың мине мәхәббәт бәхетле языларыма. Яшик җаным бу хисләрне язлар сайын яңарды, яшик гомерне яз итеп яратылып яратып, яшик гомерне яз итеп яратылып яратып. Сез икән дип сайрый кошлар талларда, паралап сайрар өчен туганаларда. Без бергә бит шуңа якты таңнарда, яратабыз шуңа матур язларда. Без бергә бит шуңа якты таңнарда, яратабыз шуңа матур язларда. Хит-парадның эшлегенә дә килеп җиттек җәмәгать. Кабатланмас тавыш иясе Ринат Гыйльфановка җиңүче булыр өчен аз гына тавышлар җитеп бетмәгән. Бүген ул 3нче позициядә. Димәк, тавыш бирүчеләргә аз гына активлыкны арттырырга кирәк. Инде шушы урында азрак тын алып, Ринатның музыкаль клибын тамаша кылып узыйк. Күпме төннәр дәрәс төбен саклап, ай йолдызлар шагылып уйныйлар, пыялада сөям дигән сүзен әрнеп елый тама. Яшьләр юа хыял, хисләреңне син
Язгы хисләр уйный төнге утта. Тик син генә уйда тулган күзләр, таш йөрәкне азап зур ук белән күрә алмыйм дигән язу бизи тәрәзәңне. Син елама, син елама, ялгыз язгы төндә. Син елама, ялгыз язгы төндә. Ялгыз төндә. Әлфина Әсханова гомер буе үзе яратмаган эшләрдә хезмәт куйган. Төрле өлкәләрдә эшләп караган, ләкин берсе дә күңеленә ятмаган. Үзе беләй башлаганнан бирле Әлфина Әсханова җырчы булырга теләгән. Шул хыял белән гомер иткән. Тик соң булса да үз теләгенә ирешкән. Зур сәхнәгә чыккан. Үз урынын тапкан, кабатланмас образ булдырган, бүген дә үзенчәлекле тавыш иясе алдынгылар рәтендә. Икенче позициядә. Üzülüp yarattım, sen diyip can attım. Dinledim kulümün ayına. Gittin de yuvaldım, dünyama aman saldım. Gönlüm zor yılı yoksuna. Gönlüm zor yılı yoksuna. Şalgırlı yıllarda, adaşap yollarda, nigizak yürüsün şu kadar. Ümitimizem bit, nigimir tüzem bit, tımgısal canıma bir haber. Tımgısal canıma bir haber. Кем Азалия җырчы булып ялгышмаган. Музыкаль каймакның пьедесталына һәркем менеп җитә алмый. Бүген җырчы хит-парадның төп лидеры, бу исемне, үз-үзен тотышы, телеэкраннар өчен барысы да бар. Ә инде тавыш мөмкинлекләренә үзегез дә бәя бирә аласыз. Алдагы минутларда экранда Азалия Зиннәт. Ошадыр атлар. Sağınan çağımda hatlarını alam, qabat tuqıb yuvanam. Ayrıl sağışın biraz basıp dırsın, can jılısı bir iki hatınan. Yürekten yürekka küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Alışı sağatın yakın edip tüsüle, ufuklarına ışadır hatlar. Yürekten yürekka küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Alışı sağatın yakın edip tüsüle, ufuklarına ışadır hatlar. Hat yazıp jiberim, aklı şişkan jirye, jiberimde kütem cevaplar. Sinde yüreğimnin mehebet haberim, kütesinle sanap minutlar. Yürekten yürekka küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Alışı sağatın yakın edip tüsüle, ufuklarına ışadır hatlar.
Хит-парадның фаворитын билгеләдек, җырчылар турында сөйләдек. Димәк, музыкаль каймакның тагын бер чыгарылышына нокта куйсак була. Сезнең белән булдым мин, Айваз Садыров. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока.